Hayırlı gün hürmetli dostlar. Nihayet bugün 20 oktябрь hem bizden foto konkursumuzun yengüsühün biz hazır qarayız. Kim bizden yengüsü eken? Buna bugün 20 oktябрь saat 12 saat 12 minut kurhata bizden kompüterda. Hem biz qarap sağabız. Kimlerde haylaganlar. Әйтергә кирәк, был юлы 38 катнашучысы булды. Тавыш бирү 8 октябрьдан бүгенгә хәтлем барды. Әйтергә кирәк, был 3нче кварталда нишләптер бик хулпан булды тавыш бирү. Шуга кемнәрдер бөтенләй 0. Карап киләбез. Кемнәрдән күбрәк тавышы бар. Айназа Ямалова 12 тавышыныкі, Эльфина Мустафина 12, Элиза Сулейманова 15. Ең көп тавыш бергеннәр біздің 15. Шулай итеп біздің еңеүсе Элиза Сулейманова. Элиза Сулейманова Енсура районының Башқұрт Үргіні ауылынан. Шулай итеп Монопод китә безнең Енсурага.